Республика эшмәкәрләренә базарда яңа мөмкинлекләр ачыла. Химградта хәзерге шартларда Технополис резидентлары эшчәнлеген яхшырту буенча фикер алыштылар. Предприятиеләр эшчәнлекләрен туктатмады, киресенчә җитештерүне арттырырга, продукцияны чит илләргә дә җибәргә җыеналар. Бер компания имплантлары Украинага ярдәм буларак озаткан. Кичкенә генә цех чит ил станоклары белән җиһазландырылган. Ренешоу, Англия. Биредә имплантлар Елизаров аппаратыннан алып, мини-пластинга кадәр ясала. Җиһазларны санкцияләр кертелгәнче сатып алырга өлгергәннәр. Базарда калган тәэмин түшәрдә бар. ДМГ, например, у них завод был локализован в Ульяновске, как я слышал, они все Чит илнең бер заводы Ульяновскида иде. Алар барысын да алып китте. Германия, Корея фирмалары ябылды. Швейцария вәкилләре эшли әле. Аларга өметләнәбез. Надеемся на них. Станокларда тузган, тәүлек әйләнәсенә эшлиләр. Заказлар 2 тапкыр арткан. Компания безне хәрби хезмәткәрләргә булыша. Макеевка госпиталенә миллион ярымлык имплантларны бушлай җибәргәннәр. Бу предприятие республика хастаханәләренә хезмәт күрсәтә. Кер юу машинасы 100 килограмм кырны юа. Бу оешма үз хезмәтләре белән шөгыльләнүче шәхси компания заказларын үти. Тукыманы конвейер аша күп санлы станоклар аша үткәрәләр. Аларны тикшерәләр. Кайдадыр пычрак материал күренсә, ул юыла. Бик начар сыйфатлы тукыманы шунда ук юкка чыгарабыз. Компания җитештерүне туктатырга җыенмый, киресенчә аны киңәйтергә, кеше персоналны да эшкә киемнәр белән тәэмин итәргә планлаштыра. Цепочки логистические не разрушены. Логистика чылбырлары җимерелмәде. Без иске запаслар белән генә яшәмибез. Башка заказчылар табылды, шулар белән эшлибез. Предприятиеләргә федераль дәрәҗәдә дә булыштырырга тырышалар. Безнең республика өчен бу бик мөһим предприятие. Менә мине киттем инде. Предприятиенең алар безнең бөтен больницаларны шулай итеп теге менә билиолар яларга барып, палатларны алмаштыралар инде. Алда да аларның планнары күп. Химград Технополисы 2022 елда Кремне узган дәрәҗәдә 57 миллиард сум күләмендә саклап калырга җыена. Икътисад министрлыгында мондый күчмә утырышларны ешрак үткәрергә карар кылганнар. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.